Зәйнең православие динен тотучылар өчен Раштуа көннәре тарихи вакыйга белән билгеләп үтелде. Изге Троица чиркәвендә Казан һәм Татарстан митрополиты Кирилл илаһи литургия үткәрде. Ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Изге Троица соборына теләге булган һәркем килә алды. Православие динендәгеләр Россия гаскәре һәм илебез тынычлыгы өчен дога кылдылар. Илаһи литургиядә район башлыгы да катнашты. Ул митрополитка Зәйгә булган сәфәре өчен рәхмәтен белдерде. Разиф Кәримов үз чыгышында районда җиде чиркәүнең эшләве һәм гыйбадәтханәләрне торгызу буенча зур эш алып барылуы хакында аерым билгеләп узды. Традиции добрососедства, сложившиеся в нашем районе в течение длительного совместного проживания представителей различных культур и религий, сохраняются и в настоящее время и являются примером особой заботы органов муниципального района. Район башлыгы югары чиндагы дин әһеленә Крестовоздвиженск чиркәве сурәтләнгән картинаны бүләк итте. Митрополит Кирилл православие динендәгеләрне Изге Раштуа бәйрәме белән тәбрикләп, илебезгә тынычлык килүен теләп, дога кылуларын сорады. Радуюсь, что именно сегодня, праздник Рождества Христова, Господь Бог привел наши убогие скорбы в вашу замечательную землю. И сегодня мы помолились здесь вместе со всеми вами за божественной литургией. Самого доброго, самого лучшего в жизни, чтобы Господь хранил Заинскую землю, землю всей нашей республики, народ, который здесь живет, тружеников, которые здесь трудятся во славу Божию. Митрополия башлыгының бердәмлек билгесе итеп Разиф Кәримовка гаиләдә уку өчен Изге Библия тапшыруы чараның дулкынландыргыч мизгеле булды. С надписью до сегодняшнего дня, с картинками здесь все можно полистать, что все-таки, когда у вас будет свободное время, посмотрите, наблюдаемся. Спасибо большое. Бу көнне тынычлык һәм сугышчыларыбыз өчен укылган догалар илаһи литургиядә катнашкан һәркемне аерым бер мохит берләштерде. Адилә Бурханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре.